Сәлем, дуслар! Шаян ТВ'да кичке әкиятләр вакыты. Барыгызны да экраннар каршына чакырам. Бүген мин сезгә мактанчык тәвиз кышы турында әкият сөйләячәкмен. Әкият бик кызык. Бурын заманнарда түгел, безнең вакытларда яшәгән Мортаза исемле авыл әтәче. Көннәрдән бер көнне Мортаза янына кунакка, ерак җылы яклардан Тәбриз исемле тәвиз кайтып төшкән. Бурын заманнарда яшәгән Фазыл атлы Фазан аларның бабайлары булган икән. Мортаза белән Тәбриз туган булганнар инде. Мортаза энесен күреп шул кадәр шатланган, куанычыннан ул көпә-көндез койма башына менеп 15 тапкыр кикрүк дип кычкырган. Тәбризнең генә яңа туганнарын күреп исе китмәгән. Ничек инде бу тузанга батып беткән ак әтәчнең туганы булым ди ул. Ялгыштыр бу, койрыгы, фу! Монда йылкыш койрыкны тагып йөргә ничек гарьләнми икән, дип уйлаган ул Мортазага һавалы караш ташлап. Шуннан кунакны агач тагарак янына сыйланырга чакырганнар. Тагаракта кабыгы белән пешерелгән бәрәңге икән. Фу! Дип тымшыгын җыерган Тәбриз. Мин бит татлы җиләкләр, сусыл суалчаннар гына ашыйм. Мортаза белән тавыклар тәмам аптырашта калганнар. Аннан соң бөтенесе бергә кунак сыйларга дип суалчан эзләргә чыгып йөгергәннәр. Алар чыгып киткәч, Тәбриз койрыгын җәеп, тегендә монда үзенә сокланып йөри икән. Бер әйләнгән ул ишек алдын, ике әйләнгән, ләкин аңа бер кеше дә сокланып карамый. Мактанчык Тәбриз озак уйлап тормыйча күрше ишек алдына юнәлгән. Авыл ишек алдында Алабай атлы бик усал эт яши икән. Таныш булмаган кышны күргәч, Алабай бер тапкыр хау дигән, ике тапкыр. Тегесенең исе дә китмәгән. Койрыгын җәеп, тымшыгын өскә күтәреп йөри икән. Алабай матур койрык күреп шакката торганнардан түгел. Алабайның үз койрыгы да ешебенне бер юлы куа торган. Чакырылмаган мактанчык кунак хау-хауны аңламагач, чыгасың Алабайның ачуы. Ул Тәбризне койрыгыннан эләктереп ала да, йылык килеп торган кавырыйларын дигәнче йылкы бетерә. Тәбриз Алабайдан көч-хәл белән качып котылган. Туганнарының ишек алдына кайткач, аны башта танымаганнар. Тәбриз нәзек тәпиләренә карый да кычкырып елап җибәрә. Мортаза белән бөтен тавыклар аңа әрекмән яфрагына салып, су алшанда, тәмле бакча җимешләрендә биреп караганнар. Ләкин берни дә булышмаган. Тәбриз елавын дәвам иткән. Мине хәзер беркем яратмас, миңа беркем сокланмас, дип такмаклаган ул. Без сине койрыксыз да яратырбыз. Без бит синең туганнарың дигән Мортаза. Тавыклар да бөтенесе бер вакытта кытаклап, аның сүзләрен җипләп куйганнар. Әллә аңлады аларны Тәбриз, әллә юк. Менә монсы инде безгә билгесез. Дуслар, сез әкиятнең мәгънәсен аңладыгызмы? Артык мактанырга ярамый, дуслар. Эшке матурлык турында да онытмаска кирәк. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!